Маригада тирәлеп шиттәш туган Кировка тирәлеп. Маригада ярак түгел, Арбураклыгында ярак түгел. Мөгезләр ретерлек 120 от. Или, по крайней мере, если я... Бүгінгі күнде 21 тоннаға жақын. Әлі ол ел давамында. Бүгінгі күнде анда 1000 баш. Енді ел ақырында бірінші 800 башқа неге күтірге тегішеді. Амасы егенші қойда бұл? Бұл Қарадуған бұл. Olmadık. Orap bir gebet bırak. Anlamayı kayasın. Ya vallahi bunu ya. Bu balıklar bekar. Simit. Lelo manlın anda ne? Hansı bulsan, üçanam kalas ne? Mene bu parklarga nelerge anda tabi yolu. Kurmala. Tınlarımında da. Bunda şaşırtıp bile kumur bunda. Kumur bile. Aysen bilesin sağan ne? Elik barı yol tugarak ne? Tınlar bile. Ne bunda tınlar koyup karalı belki. İde de koyup bulanı. Kumur bir kavuramdağına. Biriktir işte. Uzak gittirdik. Ничего, менә әкренләп мехнең фабриканың нигезен туктатмыйбыз. Казан фирмалары кирде берәү менә шушындай аяк киемнәре белән эшли башларга мехуялләрләрне инде Bu ne mi? Mana urgan mı? Да, все ручной. Алюминиевый каркас, сани днем. Не дерево, а алюминиевое. Или алюминиевое отделывается. Алюминий внутри, а это искусственно ротан. Красиво. Уже ведь кул койдыңыз эми бу 26 миллион бит бик багат битирин бизге бу эми шепияга дөшүлүп кетти дебайбы калыс кылайды Evet, motor bu. yok серьезно эми Sizin ne haller? уже ничего булай Nişo. Hazır mına Putin zitmiş. En son biraz uşaklıklara Respublika 25 bin 100 yıllıkka Respublikanın 100 bin sum akşa şey. Olay da motorun suyunu rakacağız ya. Ortak olmayı. Selametle gidecek. Allah aşkına. Oyun kuralı. Mana oyun kuralı bu. İyi güçlü. Koyar soskaya olsa nişi golidir aynı. Oynaşı var. Var mı? Oynaşı var. Nasıl yaşlangan? Ana bunda biz kalıplar seyirci bunlara. Yok seriyoruz. Tevekkül sen. Bizga biz kalır. Bizim Putin. Bana bu da biz hürmetine biz bilmem. Bizga buluşar. Meni tu ben sizga biz hürmetine kalıyoruz. Ha bu şimdi bunu bulay hepsiyle bulunmazsa bunun için bulay bunu. Buna falıklayacağız biz bunu. Boştum hocam. İyi. Bunda tarih. Bu kitap yılan görüyoruz. Ne koydum? Bir kıymetli bulakları bizim babana şey teşekkür etmemiş bu inamına. Varım mı? İyi.
участокка өзлері забара бүгін. Fotoğrafı. Bektir resmine, Allah'ını da iske algansız. Busu benim kostümümde. Benim kostümün kısımlarında önümde busu bulana koyacak indi. Yok, bege. Rahman. Eyde bulaklı. Bakın, isemiz tarığızı da, biz bugün Kupmarada bulduk. Anda bek maturgana sesi öttü. Kupmara rayonu bugün kende uğruna 300 tonda süt sava. Sizdegin 3. orunda barasız 240 tonna yalgışmasam. Kileşekte artır deyip oluyuz. Mında kiloga biz Hayrullin Ferdinand'ның neyinde bulduk. Яңа süt kompleksinde bek оңай технологиялар белән бик матур эшләнгән. Бик матур эшмәкәрләр хезмәте, яхшы продукциялар. Ул продукцияларны безгә үзебезнең республика кирәклегенә дә тотырга кирәк. Әйтик, менә бу общественный пространстволар, бүтән менә һәр теге ишагаллары дәвр программасына менә ул әйберләр барсы да кирәк булыр. Бик безгә ошады менә бу Гарифҗан абзый эшли торган музей. Бик эчтәлекле, бик кирәк. Менә абзый үзе дә бик булган кеше. Бөтен җирдән кулдан да тотып йөртеп чыгарды. Тиз генә чыгып китеп булмады. Без аңа кул чабыйк әле ул. Үзе эшен чынлап торып, яратып, менә шундый эшне яратып эшләгән кешеләр булдыралар инде. Рәхмәт аларга. Балташ районының эш нәтиҗәләре буенча глава сөйләде. Әлбәттә, Балташ районы ул безнең алдыңгы авыл хуҗалыгы районнарының берсе. Һәм күп кенә эшләрдә сез үрнәк, сезгә күп кенә районнар килеп өйрәнәләр. Маратгоч бик матур нигез салып китте. Хәзер дә элемтәләре парламентка күчкәч тә шулай гел Балташларны үз кешеләре итеп яратыр дип ышанабыз. Маратгочка кул чабыйк инде. Ул бүген бүтән ике районы яна, бүтән Юго-Востокка барырга тиеш. Мен әйтәм, Маратгоч ничек инде. 300 тонна сөтне без хыялландык. Ана соң Балташка ничек синнән башка бар. Ана шуңа күрә бүген бергәләп монда килдек. Үзебезнең ел 2019 ел җиңел булмады. Аңа карамастан күп кенә бик матур сайлауларны үткәрдек. Безнең парламентка сайлау нәтиҗәләре бик матур. Шуңа күрә Балташ районында монда аерылып, уңай күренеп тора. Менә монда актив. Һәммәгезгә дә сайлауда шулай матур итеп эшләгәнегез өчен, халык белән эшләгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә быелгы сайлауларда шулай булыр дип ышанабыз. Рәхмәт сезгә. Республика күләмендә дә менә бу WorldSkills буенча чемпионат, Россия чемпионаты, дөнья чемпионаты үтте. Нәтиҗәләре әйбәт. Шуңа күрә республиканы таныйлар, республиканы беләләр. Менә үзебезнең президентыбыз гына былтыр 4 мәртәбә, ялгышмасам 4 мәртәбә булды. Владимир Путин, менә ахыргысы КАМАЗның 50 еллыгы, менә бу WorldSkills. Ел башында менә бу авиационный завод белән тагын Госсоветның президиумы үткәрелде. Менә 4 мәртәбә президент булгач, инде ул республиканың мөнәсәбәте карашы. Ел авыр булса да менә бу санкциялар, бу ОПЕК+ дигән нефтька лимит кертү, аңа карамастан безнең нәтиҗәләр безнең шар түгел. Валовый региональный продукт, объемы промышленного производства, авыл хуҗалыгы продукциясе барсы буенча да позитив, динамика һәм
Киләчәктә дә без алдыңғы булырбыз дип, шулай дип ышанабыз. Балташ районына килгәндә, менә булай эш урыннары буенча да, менә эшмәкәрлекләр буенча да сез алдыңгылар. Менә хезмәт хакы буенча бәлки статистиканың ние бардыр. Монда менә Балташ районында средняя зарплата составляет 25,8 тысяч рублей. В районе 54 организации выплачивают зарплату ниже МРОТ. Но сіз ишеттегез президентның посланиесында, конституцияда МРОТтан да ким акча түләргә ярамый. Шуңа күрә моны алдан күреп барырга кирәк. Шуңа күрә бу мәсьәлә сезнең күзлектә булырга тиеш. Берничә сүз менә бу национальный проектлар, безнең республика 12 национальный проектта, анда 48 программа, без һәммәсендә дә катнашабыз. Ул безгә зур мөмкинлекләр белән юл төзелеше буенча, экология буенча, мәктәпләр буенча, культура объектлары буенча, барсы буенча да медицина буенча аның өлеше зур булачак. Аңа карамастан республикада 40 программа эшли. 40 программа ул 42 миллиард сум. Андан тыш әле программа кергән өлеше дә бар. Быелгы елда без 50 программаны республика күләмендә. Менә глава үзенең чыгышында әйтеп китте инде, нәрсәләр эшләнде. Һәрбер районда безнең зур эшләр эшләнә һәм киләчәктә дә быелгы елда да безнең планнарыбыз социаль объектлар буенча да, юл төзелеше буенча да күләм кимәмей, әле аннан тыш бик зур менә бу ишегалды дворы дигән программаны бердек. Ул шәһәрләргә уңай. Аңа карамастан менә мин карадым, сезнең 6 объект быел кергәндә. Бу нәрсә? Бу кешенең күңеле настроениесе дигән әйбер. Әгәр дә менә без бит инде бу скверлар, ниләр тәртипкә салдык. Һәр ишегалларында тәртипкә салсак, әлбәттә авыл җирлегендә әле урамнарда да тәртип салырга кирәк. Менә шушы программаларны эшләп бетергәннән соң авыл җирлегенә безгә тагын да күп игътибар бирергә кирәк. Без аны беләбез. Безнең планда ул мәсьәләләр тора. Бу Манда бик күп язганнар. Бөтен язганны укып бетерсәң, сезне кичкә кадәр монда тотырга кирәк. Нәрсәгә игътибар итәсем килә? Менә сезнең бу малый средний бизнес буенча сез республика күләмендә беренче урында, ул 50%-ка якын сезнең. Аңа карамастан сез промышленный район түгел, бу мәсьәләдә эшләргә кирәк. Сезнең мөмкинлек бар. Монда бит әле мөмкинлек кенә түгел, халык та кирәк. Һөнәрле, шән халык. Балташта андый мөмкинлекләр бар. Шуңа күрә бу мәсьәләдә сезгә әле мөмкинлекләргә зур. Сөтчелек буенча менә зур комплексларга керешкәнсез. Ул Татарстанда менә монда тагын бер хуҗалыкны күрсәттегез. Игенче. Бу программалар безнең Марат Азат ишмәндәме? Марат Азат Балташ районы безнең гел сөтчелек районы булды инде. Киләчәктә дә бу мәсьәләләрдә теге Марат утыш китте, хәзер монда эшләр эшләнеп бетте инде дип уйламагыз. Балташка игътибарны көчәйтергә кирәк. Менә мин әйтеп куйдым, сезне алда кул шапсагыз да бу министр сезгә кирәк кеше. Көн сайын Марат Готчанна чабып булмый. Менә йорт төзелеш буенча. Ул бик зур программа безнең. Быел инде без 3 миллион квадрат метр эшләдек. Без менә зур шәһәр кырыенда, шәһәр ичендәге проектларны карадык, комплексный застройка. Безгә уйларга кирәк, ничек итеп авыл җирлегендә шушы эшне нык итеп барырга.
Менә министр безнең монда, Фәрит Мөдәриш, ул яңа министр, аңа да кул чабыгыз, ул бик зур планнар. Без менә шәһәр генә түгел, менә авыл җирлегендә безгә бит аннан соң бөтен кешене шәһәргә күчерү бер нәрсәгә дә кирәк. Безгә халыкны монда туплап, аларга шартлар тудырып, эш урыннары булдырып, яшәргә кирәк яракларны булдырып, шулай итеп эшләргә кирәк. Шуңа күрә әле авыл хуҗалыгы районнары белән менә кайда халыкның теләге бар, тизергә ул программаларны аерым яңадан карарбыз аны. Фәрит, утырыгыз. Юл төзелеше буенча, әлбәттә, без менә 35 миллиард ремонтта, юлларны карауда, төзелештә. Быел аның күләме кимеми, арта. Без беләбез, җитми юл акчалар. Булганын бисмилла әйтеп эшләсәк, әле начар булмас. Шуннан да ким булырга тиеш түгел күләме. Юл эшендә эшләячәкбез. Менә бик матур эшлисез бу самовложение белән. Күпмарда да ул эш оешкан, сездә дә күп кенә үзегезнең проблемаларны хәл итәсез. Без бу программаны әле бу елларда да аббарга республикага җиңелтү безгә әйтик, шушы программаны аббарга ел сайын 4 миллиард акча кирәк. Шуңа күрә, әгәр дә катнаша аласыз икән, сез оешкан халык, бу программаны киләчәктә дә без албарга планлаштырып торабыз. Демография буенча, менә Балтачны уздыгыз демография буенча 40 кеше плюс, барыбер плюс инде ул, плюс белән минуста аерма бар. Но демография белән шөгыльләнергә кирәк. Менә Россия президентының посланиесында да күп кенә зур игътибар менә бу балаларны, башлангыч мәктәп балаларын ашату, бүтән хатын-кызларга, материнский капитал буенча, бу мәсьәләләр буенча без бергә менә эшләячәкбез республикада, муниципалитетларда. Но монда без аны хәл итә алмыйбыз, монда сез кирәк. Менә айрылган семьялар, гаиләләр әзрәк булырга тиеш. Менә бер башта Марат Гутшәйттан да 18 өйләнгән, 3 айрылган дип шунда. Әле алай да булырга тиеш түгел. Җәлил абзый ныграк эшләсә, тагын да әйбәт булачак. Но ул республика эчендә, Балтач эчендә дөрес юлга күрсәтеп, матур итеп нитергә, менә яшь гаиләләр өчен һәм бик күп эш бар. Аңа кул чапсак та була. Бик булган абзый. Мен әйтте инде монда безнең коллега нәрсәләр эшләнә Россия күләмендән бу здравоохранение. Менә әле монда килмәгәндер, сезгә теге модульлар килмәдеме әле? Министр мондамы, Марат? Кашан килә монда авыллар буенча? Кашан? Июньдә. Менә ул эшне матур итеп оештырырга кирәк. Безгә ел дәверендә, ел сайын һәр авылга килеп диспансеризация үткәрергә кирәк. Без бик күп кешеләрне югалтабыз вакытында, тегендәй мондый проблемаларны күрмичә калып. Аннары соң бик кыйммәтле операциялар кирәк, килеп чыгамы, юкмы? Ел сайын бөтен республика авылларын безгә йөреп чыгарга кирәк. Шундый программа куелган, эшли башлады. 4 комплекс сатып алдык. Иң яхшы медицинский центрларга куйдык аларны, анда яхшы врачлар эшли. Шуңа күрә бу мәсьәләне киләчәктә кирәк булса тагын да ныгытырбыз. Ул бик кирәк эш. Монда сезнең районга карата былай сезнең нәтиҗәләр начар түгел. Мәктәпләр буенча да, бу медицина буенча да, но бу юнәлештә эшләргә кирәк. Марат, утырыгыз. Бер тәгъим, менә бу кадрлар, әлбәттә бу мәктәптә дә, больницада да кадрлар кирәк. Бу комплектованность буенча, комплект буенча мәсьәләләр бар. Моңа игътибар итегез. Балтачка
Монда специалистларны китерергә мөмкинлек бар сезнең. Мәктәпләрдә бу классный руководительләргә игътибар бирә кирәк. Ул аны президент федеральный бюджеттан һәрбер класс җитәкчесенә 5000 сум, ул бит ни генә түгел, теге акча гына түгел. Президент ягындан шушы мәсьәләләргә игътибар. Без монда дөрестән дә бик яхшы специалистларны, тәҗрибәле укытучыларны куярга тиеш. Аннан соң ел сайын һәр елны класс җитәкчесен алмаштырырга ярамый. Ул алды, укытып чыгарганчыга кадәр алып барырга тиеш. Шуңа күрә моңа зур игътибар кирәк. Һәм менә бу башлангыч классларда ашату мәсьәләләрен уйлап карап бетерергә кирәк. Яшьләр белән эшләү, сездә спорт, яшьләр белән эшләү мәсьәләләре куелган. Аңа инфраструктура кирәк, әлбәттә, әле бөтен әйберләрдә эшләнеп бетмәгәндер. Без киләчәктә карарбыз, монда безнең җегетләр спорт буенча да, яшьләр эшләү буенча да мондалар. Киләчәк программаларга, булган программаларга без Балтач районының проблемаларын кертергә тырышырбыз. Утырыгыз. Аннан соң менә нәрсә? Быел бәйрәм, иң зур бәйрәм 75 еллык безнең Ватан сугышында җиңеп чыгуга, кызганычка каршы безнең ветераннарыбыз сугышта катнашкан санаулы гына. Аннан соң хезмәт ветераннары да күп түгел. Менә президентыбыз аларга 75 мең участникларга, ветераннарга 50 мең. Без республика күләмендә истәдек Татарстанның 100 еллыгына 100 мең булсын өчен 25 мең истәдек. Ветераннарга да 5 мең истәдек. Шуңа күрә ул безнең өчен кичкенә акча түгел, 200 мең, 220 мең. Эльмира күпме анда? Ну, син копейкасын да саныйсың, Молодец. Шуңа күрә бу 9 майда гына түгел, ветераннарга, участник войналарга безнең медицина, социальный, бүтәнниләр, бәйрәмнәр матур итеп ел дәверендә нитәргә. Һәм республиканың 100 еллыгы, бу зур бәйрәм, яңадан менә шушы музейлар, кемнәр, кайсы авылдан чыккан менә бу китаплар, һәрбер авыл буенча шәхесләр безнең һәрбер районда, һәрбер авылда бар, һәрбер оешмада бар. Аларны исәннәрен чакырып, безнең белән булмаганнарын искә алып, бу бик зур эш, моны матур итеп без барыбыз да эшләргә тиеш. Калган булай әйтәсе сүзләр юк. Марат Гутич нәрсә калды безнең тагы? Әйбәт. Менә мактаптырга шундый кеше рәхәт, Менә зирәп килмәгәнем бар, менә файда, гел дә файдаң бар. Гел янында басып торсаң да рәхәт. Перепись турында әйтмәдем. Менә перепись ул бик безнең өчен юшкан рәвештә үткәрергә кирәк. Бу эшне үзегезгә бер укытуларын, кешеләрен билгеләп, бу эшне матур итеп эшләргә кирәк.